Исәнмесез. Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Авыл хуҗалыгында кызучыр башланырга тора. Адымнар күптелле гимназиясендә тәҗрибә уртаклашалар. Бөгелмә әниләре бердәм дәүләт имтиханын тапшыра. Быелгы яз иртә килә диләр. Димәк, хуҗалыкларда язгы мәшәкатьләрне башлар чак. Азнакай районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең мәгълүматлары буенча, Азнакай агрофирмасы һәм Союз Агро җәмгыяте басуларында 16 мартка 50 гектарда көзге будай һәм 374 гектарда күпьеллык үләннәр токландырылган инде. Хуҗалыкларның язгы кыр эшләренә эшчәнлеген тикшерү максатыннан Азнакай районында махсус комиссия эшләде. Басу кырларда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Район буенча аграриялар 148 мең гектар авыл хуҗалыгы җирләрен били. Шуларның 114 мең гектары сөрүлек җирләр. 2023 елгы уңыш өчен 8600 тонна минераль ашлама тупланган. Әзерләнгәндә 11 кырма агрегаты, шуның 5се изге, 20 менә буланы. Монда ремонтор комплектация бара, комплектация. Ана калганнары менә монда уже бер мәртәбә тикшерелеп чыгып полный готовности. Бүгенге көндә хуҗалыклар техниканы ремонтлап килеп бетерү, ягулык майлау материаллары сатып алу кебек эшләр белән кайнаша. Бүгенге 800 гектар көзге культуралар шешелгән. Шуларга хәзер удобрениялар кертергә кирәк булачак инде безгә. Беренче чиратта 1700 гектар безгә яровой культуралар шешергә кирәк булачак. Бүгенге көндә безнең семинарлар белән без әзер. Бүгенге көндә Тукай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять инде тулысынча язгы кыр эшләренә әзер. Без шәшү агрегатларын әзерләп куйдык. 2 агрегат шәшү шәшәчәк инде. 2 агрегат культидә, 4 агрегат тырмалауда була. Бүгенге көндә ягулык майлау материаллары, семинарлар барсы да бар. Район буенча техниканың әзерлегенә уңай бәя бирелде. Шәшүне вакытында сыйфатлы итеп башкарып чыгуга бар көчне куярга кирәк, диде муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин. Безнең әзерлек район буенча яхшы. Инде кичә эшне башлап җибәрдек. Язгы кыр эшләрен башладык без республикада. Иң беренчеләрдән булып ашлама кертә башладык. Агрофирма Азнакай, бүген Союз Агро кертә башлады ашлама күп еллыкларга һәм инде уҗым культураларына. Гөрә районда эш бара, язгы кыр эшләренә әзерлек яхшы. Шулай ук хезмәт иминлеге мәсьәләләре хакында сөйләшү булды. Хуҗалык җитәкчеләре һәм хезмәткәрләрнең фикере тыңланды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Адымнар күптелле гимназиясендә Яңарыш фондының башкарма директоры Зөлфия Сөнгатуллина, Милли мәгариф идарәсе башлыгы Илгиз Халиков һәм Татарстанның полилингваль мәктәпләре вәкилләре катнашында төбәк ара семинар узды. Аның максаты тәҗрибә уртаклашу, заманча педагогика үсеше хакында фикер алышу. Инглиз телендә куелган әкият гадәти булмаган татар теле дәресе, рус теленнән бердәм дәүләт имтиханына әзерлек. Адымнар гимназиясенә килгән республика кунакларына уку йорты коллективы әнә шундый кызыклы программа әзерләгән иде. Без бүген Адымнар мәктәбенең ярты еллык эш тәҗрибәсе белән танышырбыз. Балаларның татар телендә, туган телдә, инглиз телендә, рус телендә ничек итеп мотор итеп аралашуларын, нинди чаралар үткәрүләрен, гомумән эш тәҗрибәсе белән танышырбыз һәм үзебезнең шушы күркәм матур традицияларыбызны коллегаларыбызга, башка җирләрдән килгән педагогларыбызга җиткеребез. Бүген Адымнар күптелле уку йортлары Казан, Түбән Кама, Ярчаллы, Алабуга, Актанышта бар. Аларның үсеше тулаем мәгариф системасы үсешенә тәэсир итә торган фактор. Бу беренче чиратта шәхес үсеше дигән сүз. Бу хакта үз чыгышында республиканың тарих һәм мәдәният һәйкәлләрен торгызу фонды башкарма директоры Зөлфия Сөнгатуллина да ассызыклады. Шәхес тәрбиясе дигәндә иң башта туган телне күз уңында тотарга кирәк, диде үз чыгышында Милли мәгариф идарәсе начальнигы Илгиз Халиков. Мисалны ул үзенең шәхси тормышыннан һәм тарихыбыздан китерде. Беренчедән, без үзебезнең туган телебездә сөйләшә башлыйбыз, һәм бабаларыбызда шулай булган. Рус телле мөхиттә яшибез, менә 2 тел булды. Һәм инде Коръәнне нинди телдә укыдылар безнең әби-бабаларыбыз һәм укый гарәп телендә. Димәк, ул полилингваль юнәлеш ул борын-борыннан килгән булган.
Очрашуның рәсмийлешендә кунакларына гимназия директоры Илшат Яруллин да сәлемләде. Ул мәктәп эшчәнлегендә булган төп аспектларга тукталды. Уку йортында зыялы, зәвыклы һәм иҗади шәхес тәрбияләүне төп бурыч дип атады. Татар һәм башка халыкларның милли традицияләрен тану, хөрмәт итү, аны үстерүгә әзер булган балалар тәрбияләүдә безнең өстәге. Шуңа күрә телләрне өйрәтүдә инновацион юнәлешне үстерү төп бурычларның берсе дип таныйбыз. Остазлар йылы дип игълан ителгән агымдагы дәвердә аларның үсеше дә мөһим, ә моны нәкъ шундый эчтәлекле семинарлар бирә дә инде. Радифия Нугманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ә күрше бөгелмәдә исә ата-аналар парт артына утырды. Бергә тапшырабыз бөтен Россия акциясе кысаларында алар бердәм дәүләт имтиханын үткәрү процедурасы белән гамәлдә танышты. Бөгелмәнең беренче мәктәбендә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Ата-аналар башта күрсәтмә ала. Имтиханга паспорт, ручка һәм сугына алырга мөмкин. Чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына үз балалары белән урыннарын алышып, имтихан тапшырып карарга мөмкинлек бирделәр. Алар металл эзләгеч аша узалар, имтихан алдыннан керү урынында контроль процедураларын үтәләр. Имтиханнар үткәрү пунктларында нинди куркынычсызлык чараларын үткәрелүен, материалларны ничек бастыруларын күрәләр. Специально создаем аудитории, оснащаем их точно так же, как будут оснащены аудитории для детей в ходе экзамена, с организаторами пункта, с наблюдателями, с КИМами, то есть контрольно-измерительными материалами. И родители на себе испытывают все трудности, ну и, может быть, некоторые аспекты, которые были непонятны ранее, в сдаче единого госэкзамена. Бергә тапшырабыз бөтен Россия акциясендә шәһәр хакимияте вәкилләре, депутатлар, 11нче сыйныф укучыларының әтиәниләре катнаша. Быел ата-аналар рус теленнән белемнәрен тикшерә, бераз борчылалар да. Минем кызым Инсапова Дилә 11нче гимназияны быел тәмамлый. Шул инде менә шушы егыда катнашырга булдым. Чөнки инде безнең балаларыбыз нинди дәрәҗәдә үзләренең белемнәрен күрсәтәләр бит инде яге вакытында. Мин дә үземнең белемнәрен тикшерергә уйладым. Әле кичә утырып, кызым белән бергә шул яге сорауларына, ягениләренә җавап табып утырдык әле. Бөтенләй бер дә яхшы булыр дип уйлыйм. Ата-аналар имтиханның кыскартылган вариантын тапшыралар. Акция өчен имтихан эшләренең махсус вариантларын эшләгәннәр. Алар гадәти 3-4 сәгатькә түгел, ә кыскарак вакытка 1 сәгатькә исәпләнгән. Бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләрен ата-аналар имтиханнан соң ук педагогларның аларның эшләрен тикшерүләрен көтеп торып белделәр. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россиядә 20 марттан вакытыннан алда бердәм дәүләт имтиханын тапшыру этабы башлана. Ул 10 апрельдә тәмамланачак. Монда буйрыкны Мәгариф министрлыгы бастырган. Шулай ук 12-19 апрельдә һәм 22 июньнән 1 июльгә кадәр резерв көннәре каралган. Бу чорда имтиханның төп чорында җитди сәбәпләр аркасында тапшыра алмаучылар мәҗбүри фәннәрнең берсе буенча канәгатьләнерлек бәя алмаган. Бу көнне башка фән буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар имтиханда кагыйдә бозу хакында апелляциягә бирүчеләр имтихан кагыйдәләрен бозучылар тапшыра алачак. Шулай итеп, бердәм дәүләт имтиханын тапшыруның төп чоры 26 майдан 20 июньгә кадәр узачак. 900 көнгә сузылган батырлык. Нәкъ шул исем астында Ознакайның балалар иҗаты үзәгендә Ленинград блокадасы өзелүгә 80 ел тулуга багышланган чара узды. Мәдәни очрашуда безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. А вчера там живую сирена. Кричали на улице люди. А у мамы сегодня смена. Значит, хлебушек вечером будет. Ленинград, батырлык, героизм шәһәре, ул җиңелергә тиеш түгел иде. Ачлык, салкынлык, караңгылыкка күмелгән шәһәр яшәде, көрәште, эшләде. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. Давайте, люди, встанем на мгновение и в скорби постоим и помолчим. Әлеге чара халык күңелендә тарихи истәлекләрне яңарту, яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү максатыннан уздырыла. Сценарий авторы район Мәгариф музее җитәкчесе Наилә Шәяхмәтова. Сценарийны әзерләгән вакытта минем чәчләрем үрә торды. Андагы халыкның батырлыгына, түземлелегенә, аларның күргән авырлыкларына аңлатып бетермәслек түгел. Чараны үткәрүдә сәхнәдә генә дә 70-тән артык кеше катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тарих битләре рәссамнар күзлеге аша. Әлмәт картиналар галереясында булдырылган гадәти булмаган күргәзмәне әнә шулай атарга булыр иде.
Ул гасырлык юбилярлар дип атала. Әлмәт картиналар галереясының фондын 1000 рәсем сәнгате, графика, скульптура, декоратив кулланма сәнгать әсәрләре тәшкил итә. Соңгы елларда фонд көньяк көнчыгышның яңа буын рәсемнәре эшләре белән тулыланды. Музей коллекциясенә танылган Россия рәссамнарының аерым эшләре лаеклы урын алып тора. Халык иҗаты җәүһәрләре саклана. Шуларның бер өлешен музей хезмәткәрләре аерым тематика итеп туплап, гасырлык юбилярлар исеме астында берләштереп, тамашачыга яңадан тәкъдим итә. Я думаю, что молодому поколению значение этой выставки в том, что именно через визуальный ряд он может погрузиться в ту эпоху, узнать что-то, как одевались, как жили, образы, как бы там ни было, но в любом времени есть свои какие-то характерные образы. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән картиналар арасында кабатланмас техника кулланып ясалганнары да бар. Линогравюра илебезнең Совет чорында аерата популяр булган техникаларның берсе. Ул үзе бер картинаны күп тиражлы итеп бастырырга ярдәм итә. Здесь нужны специальные краски, специально офортный станок, чтобы получить конечный результат. Но, как я всегда повторяю, есть и большой плюс у этой техники, есть возможность тиражирования. Исеменнән күренгәнчә, биредә тәкъдим ителгән картиналарның авторлары узган гасырда иҗат иткән даһилар. Быел аларның туына 100 һәм аннан да күбрәк ел булыр иде. Шуңа күрә аларның хезмәтләре дә борынгы ук булмаса да үткәнге. Алар 60-нчы еллардагы Мәскәүгә, 70-нчы еллардагы Казанга, шулай әби-бабаларыбызның җитештерүдә узган данлы яшьлегенә алып кайта. Араларында Сиддиков, Мясников, Кузнецов, Лывин, Куприянов, Аминов һәм башка күренекле авторларның хезмәтләре дә бар. Гасырлык юбилярлар күргәзмәсе авторлары белән үткәнгә кайтасыгыз килсә, Әлмәт картиналар галереясенә рәхим итегез. Күргәзмә 10 апрельгә кадәр гамәлдә булачак. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәтшина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исәнмин булыгыз.